Қадірлі достар, якташлар, туғандар, сізні Ярак Көнчыгыш төбәкләре Владивосток шәһәре Татар һәм Башкорт оешмасы дуслык исеменнән Татарстан Республикасы оешына 100 ел тулу белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Алда көндә Татарстан Республикасына иң матур корылмай торган чәчкә кебек үсеп утырына, бөтен дөнья халкының күңелен күтәреп, шатландырып, бөтен яктан да алга баруын теләп калабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле ватандашлар, сезне Приморье мөселманнары исеменнән Татарстанның 100 еллыгы белән чын күңелдән тәбрик итәм. Аллаһ Тәгалә безнең ватаныбызга киң бәрәкәт, безнең милләттәшләребезгә чын камил иман бирсен. Без Татарстаннан ерак торсак та, күңелебез сезнең белән. Бәйрәм вакытта белән файдаланып, үземнең Кече Чыннада, Чүпрәле районы һәм Казанда яшәгән туганнарыма, якташларыма сәлам әйтәм. Дуслар, бәйрәм белән сезне. Уважаемые татарстанцы, соотечественники, друзья, поздравляю вас со 100-летним юбилеем республики. Хочу сказать о том, что бережное сохранение традиций, того, что нам оставили наши отцы и деды, это самое лучшее, что мы можем сделать в этот день столетия. Я поздравляю вас с этим праздником. Исанмысыз, саумасыз, салам алейкум, великий Татарстан. Сегодня в этом году отмечается столетие Татарстана. Но мы во Владивостоке не только столетие, а тысячелетнюю историю Татарстана изучаем и гордимся, что мы, татары, во Владивостоке здесь первыми встречаем рассвет, день. И от всей души с сегодняшнего утра желаем вам, чтобы вы были благополучны, здоровы, удачливы. Всего хорошего. Салям алейкум.